Haydi sürelim. Күпме кирәк кешегә, күплектә күпмерәк кирәк кыймакны пешерергә, количествосы. 2 kişilik ince. 2 кешелек булса менә шушы. Берне. Или бер ярым күбрәк булыр инде кеше килеп керсә инде 1,5 литр. 2 күкәй шытсын. Yok 1,5 нәрсә, süt mü? Su? Su. Yanılsa su. Şunda? Bu kolak белән дрожжей. Теге сухой дрожжей. Әйе. Так. Тоз. Tuz. Tamam, bir tuz sala белән инде кеше суга кайнан суга. Eğindi. Песок. Şomalap. Әле менә шушы маңа бер икесен салам әле мен. Шамалап салсам песогын. Он белән булга 2 күкәй сытсын. Шуны кына булгатыгы. Дрожжей су белән җибетергә. Аннан Onlarısın, чтобы... Уе иттереп онны булгатыгы. Ашып күпереп менсен. Onları tişikli bulsun için nasıl işte biz? Менә үзе тишек булып пешә. Yok sen koynagan süt salaydın bir tane üstüne. Кабартасың әле куйрак иттереп. Утыйсың. Ашытасың. Ул күпереп менә. Күпме тотсаң да ярый, аска төшә башлыйса да ярый. Sütni жылытам да. Ойнатмый менән жылытам. Жылытасың да инде. Булгатам салып, шунда әзрәк тузла салыгы төши булыр. Менә, шуңа әйтәм, süt кирәк. Бабушкин рецепт.